Язучы, фольклорчы, тел белгече, педагог Нақи Сиражиддин улы Исәнбәт, шын исем фамилиясы Әхмәт Нақи Закиров 1899 елның 29 декабрендә Уфа губернасы Златоуст өязе Малаяс авылында мулла гаиләсендә дөньяга килә. Башлангыч белемен авылларында әтисе ачкан мәдрәсәдә һәм остабикә әнисеннән ала. Укуын 1910-16 елларда Уфада Хәсәния һәм Казанда Мөхәммәдия мәдрәсәләрендә дәвам итә. Нақи сабакташларыннан үзенең сәләте белән һәр чак аерылып тора. Кыска вакытлы педагогика курсларын тамамлаганнан соң 1917-39 елларда Башкортстан һәм Татарстанның төрле мәктәпләрендә, техникумнарында татар-башкорт телләрен һәм әдәбиятын укыта. Методист, педагогика курсларының лекторы булып эшли. 1919-22 елларда укытучылык хезмәтеннән аерылмыйча Уфа халык мәгарифе институтында һәм Харьков университетында, Мәскәүдә Көнчыгыш хезмәт ияләре коммунистик университетында укый. 1920 еллар ахырында бер төркем татар-башкорт язучылары шул исәптән Гадел Кутой, Абдрахман Минский белән берлектә контрреволюцион саналган идегәнчеләр оешмасын оештыруда нахакка гаепләнә. 1929-30 елларда аклана, ләкин үз хезмәтеннән читләштерелә. Шул сәбәпле 1930-32 елларда Казанда Спартак фабрикасында эшләп ала. 1939 елдан әдип үз гомерен профессиональ иҗатка багышлый. 1957 елда аңа ТССРның, 1959 елда РСФСРның атказанган сәнгать эшлеклесе, 1986 елда ТССРның халык язучысы исемнәре бирелә. 3 томлык татар халык мәкаләләре хезмәте өчен 1968 елда Татарстанның Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. Нақи Исәнбәт Ленин хезмәт кызыл байрагы орденнары белән дә бүләкләнә. Исәнбәтнең беренче әсәрләре 1910 еллар уртасында Нақи Закири исеме белән басыла. Алар арасында кеше язмышы турында уйланулар белән сугарылган Сукбай, укытучы кыз поэмалары, руханилар тормышын яктырткан Әмирхан хәзрәт, Сират пьесалары бар. Нақи Исәнбәт 30-дан артык пьеса, драма, трагедия, комедиялар авторы. Фольклор мотивларына нигезләнеп язылган Хуҗа Насретдин Идегәй, Түләк, Җирән Чишән белән Кара чәч Сылу, Әбүгалисина, Хәйләкәр Далилә, Кырлай егете пьесалары. Түләк белән Сусылу опера либреттосы сәхнәдә куелып, халык күңеленә хуш килә. Исәнбәт әсәрләренең геройлары җыр халыкчан теле, тапкырлыгы, гаделлеге һәм шәрык колориты белән аерылып тора. Нәкъ сәхнә таләп иткәнчә, ичке интонациягә бай, үткер сөйләм теле, индивидуаль характерларга ия чын кеше образлары, оста һәм тыгыз үрелгән конфликт. Менә аның һәрбер әсәренә хас сыйфатлар дип бәяли аның иҗатын язучы Әмирхан Еникей. Әдип халык, ил тарихы темасына багышлап, Булак арты республикасы, Мулланур Вахитов, Муса Жәлил әсәрләрен иҗат итә. Ул шулай ук Пушкинның Полтава, Бакчасарай фонтаны, Таш кунак, Грибоедовның Акыллылык бәләсе, Шекспирның Хамлет, Король Лир әсәрләрен татарчага тәрҗемәсен башкарды. Аның шигырьләренә язылган Уракчы кыз, Җәүдәт Фәйзи көе, Бормалы су, Заһид Хабибуллин көе, Син сазыңны уйнадың, Илһам Шакиров көе кебек җырларын халык үзенеке дип кабул итте. Исәнбәтнең балаларга багышланган Куян маҗаралары, Мыраужан агай хәйләсе, Бәрәзә псие Мыраубай батыр маҗаралары исемле һәм башка китаплары нәни укучыларның күңелен яулады. Исәнбәтнең татар фольклорын җыю, өйрәнү, бергә туплап бастыруга керткән өлеше бәяләп бетергесез зур. Халык мәкалләре, әкиятләре, табышмаклары, уен йолалары, җырлары, фразеологик әйтемнәре аның тырышлыгы белән күп томлы хезмәтләр булып дөнья күрде.
Әдип турында язучы Аяз Гыйләҗев ул үзе утырткан эш агачына гел су сибеп торды һәм аның агачы төрледән төрле җимеш бирде. Нәкый ага безнең буынны тәрбияләде. Тиңдәшсез кыюлыгы милләтне яратуы белән алдагы буыннарны да тәрбияләр дип билгеләп үтте. Нәкый Исәнбәт 1992 елның 15 сентябрендә Казанда вафат була. Яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. Казандагы бер урам аның исемен йөртә. Әдип яшәгән йортка мемориаль такта эленгән.